Хәерле көн. Ачык университет проекты кысаларында яңа курсыбызны башлыйбыз. Хәзерге заманда булган кайбер мифларны җимерергә телибез. Чынлыкта бала ул бит кичкенәдән белемнәрне бик тиз сеңдерә һәм адаптацияны ул бик тиз үтә. 1-2 көн ул нәрсәдер аңламый ишеткерсә дә, аның өчен ул кыенлык тудырмый, чөнки бала ул моңа әзер, ул яңа белемнәр кабул итәргә һәрвакыт ачык. Бүген аның белән татарча сөйләштеләр, иртәгә ул рус телле булсын, инглиз телле, кытай телле мөхиткә эләксә дә, ул барыбер үзен начар хис итми, бик рәхәт хис итәчәк. Кайбер аңламады икән, ул бик тиз аңлашып кереп китәчәк. Акцентка, минемчә, гомумән карашны үзгәртергә кирәк. Бу бик нормаль күренеш. Әгәр дә теге яисә бу кешенең бер акценты бар икән башка телдә сөйләшкәндә, димәк, бу кеше бер телдә генә сөйләшми, аның әле тагын бер теле бар. Акцентның гомумән булуына позитив карарга кирәк. Бу яхшы күренеш, бу начар күренеш түгел. Һәм менә бу карашны үзгәрткәннән соң, менә бу әлеге миф та юкка чыгачак. Димәк, акцентны без теге минус дип түгел, билгеле бер теге плюс итеп кабул итәргә тиеш. Кеше ниндидер белемгә омтыла икән, яңа телне өйрәнү ул белемгә омтылу, аны һәрвакытта уңай күренеш дип карарга кирәк. Кеше тырыша, өйрәнергә тели, шуңа күрә менә монда позитив караш тудырырга кирәк. Рус телен камил белмәячәк. Менә бу ике телне һәрвакытта безнең җәмгыятьтә инде капма-каршы куялар. Бу үзе исә менә шулай ук яшь әти-әниләр кайчандыр бәлки теге авыл җирлегеннән күчеп килгән әти-әниләр дә яши, менә без интектек, башкалар безнең балаларыбыз да интекмәсен дигән шундый күренеш бар. Хәзерге заманда рус телен белми калу мөмкин түгел безнең бүгенге җәмгыятьтә. Рус теле безнең телевизорда да әйтеп киткәнебезчә, ул мәктәптә, уку йортларында, балалар бакчасында, монда рус телен белми калу яки начар белү дигән куркыныч бөтенләй янамый. Хәзерге көндә безнең бер генә куркыныч тел мәсьәләсендә ул татар теленең бетүе. Әгәр дә без үзебез татар гаиләсе һәм була торып, татарлар була торып, үзебезнең балаларыбызга мондый стереотиплар тагабыз икән, башкалар безгә тагын да тискәре карыячак. Хәтта татар булганыбызга, татар телендә сөйләшкәнебезне бер кимчелек итеп безгә төрттөрәчәкләр. Безнең ни өчендер менә шундый явыз татар теле ул бөтен баланың башындагы шундый башка фәнгә булган сәләтен, башка фәнгә булган вакытын ала икәнле, аны бетерергә кирәк. Баланың башы аның шиксез, анда белемне тутырырга мөмкин. Монда теге шундый зур бер явыз татар теле генә белемнәрне әлбәттә комачау итми инде кабул итәргә. Әгәр дә кешенең сәләте бар икән, моңа татар теле кирәк булмый, ул киресенчә әле ярдәм итә. Ярдәм итә балага башка төрки телләр өйрәнгәндә, башка төрки генә түгел, башка телләр өйрәнгәндә, тарихны өйрәнгәндә татар теле ярдәм итә. Анда башка җәмгыяви фәннәрне өйрәнгәндә, гуманитар фәннәрне өйрәнгәндә, телне күпме камилрәк һәм тирәнрәк туган телеңне беләсең, синең ниндидер төшенчәләрне белүең тагын да арта. Инде менә төгәл фәннәргә килгәндә, монда татар теленең бернинди катнашы юк. Ул саннар яки теоремаларында, формулалар, физик законнарында. Ул татар телендә дә шул ук, ул инглиз телендә дә шул ук, ул кытай телендә дә шул ук. Бишектә ята ул бала, яңа шундый ата-ана шундый клеймо тагып куя инде, әйме? Ярлык тагып куя. Бу балам белән хәзер мин татарча сөйләшәм икән, ул минем вузга эләкмәячәк. Без вазгыятьнең кайсы якка борылачагын, тел менә нинди сезнең балагыз үсеп җиткәнче нинди чынбарлыкта яшәячәген без шулай белмибез, әйме? Шундый бәлки ул вакытта гомумән башка укыту системасы булыр, әйме? Бу шулай ук зур бер ялгышлык. Чөнки безнең соңгы елларда данлыклы алдынгы вузлар рус телен түгел, инглиз телен алга сөрәләр. Монда инде бөтенләй алайса инглиз телен өйрәтергә кирәк. Менә шундый чынбарлык, шундый мифлар белән без яшибез. Безгә аларга
аларга каршы торырга кирәк. Ничек тә булса, иң элек үзебездән әлбәттә башларга кирәк.